Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина олға таба койбір темалар турында. Муса Жәлил проспектын капиталь циклендірелер, ләкин тротуарларының тұрышы нашар. Әлігі зар білән Қойнар Ліптәге гыз бістесінде ешеушілер бірежағат етті. Орынға Ләйсенханова шықты. Үз эшләренә бирелгәнлек һәм антка тугрылык тикшерү органнарында эшләүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Шаллы мөселманнарның беренче төркеме хаҗга юл тотты, аларны озатуда Римма Султанова катнашты. Йөрергә бик шитен тротуар начар хәлдә. Шәһәрдәшебез Роман Васильев Чолотовының Кайнар элемтәсенә шулай дип мөрәҗәгать итте. Ул инвалид коляскасында йөри, җәяүле юлы ГЭС бистәсендә 10-нчы комплекста студентлар урамы тукталышыннан ерак түгел урнашкан. Әлеге юлдан хәтта сәламәт кешегә дә үтүе авыр. Ләйсенханова сынап карады. Роман Васильевка 21 яш, ул тумыштан инвалид. Урамга чыгуына да бәхет аның өчен. Ул кеше ярдәменнән башка йөри алмый. Тик хәтта якыннары булышлыгы белән дә юлда йөрү зур сынауга әйләнә. 10-нчы комплекста җәяүле юлы начар хәлдә. Вот когда едем, тут трясет, удержаться даже невозможно. Начинаешь чуть ли не вылетать из кресла. Вот. И еле-еле проходим постоянно. И ни на набережную спуститься, ни наверх, на ту сторону перейти не получается. Устал уже от этой вот постоянной... Как на войну собираешься. Әлеге участокның газонга чыгып үтәргә туры килә. Яңгыр яуса, урамга чыгу турында инде сүз дә юк ди Романның әнисе. Бу юлга вообще бик каты проблема безнең. Монда үтеп китәргә бик җайсыз, бик авырту да, нидә инде, авыртыра бөтен җирне дә. Җайлы түгел инде безгә. Юлның менә бу өлешеннән хәтта сәламәт кешегә дә үтәргә авыр. Аның игътибар итсәгез, чокырлар, тигезсезлек шулкадәр күп. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, бирдә инде 10 еллап ремонт эшләнмәгән. Bir 10 yıllık kadaganlar, diplotrası oluşturganlar. Şundan işi kaldı, hemen şulay jota. Bir kimge bir şey gerek değil. Bundan mina yara indi, min ali jüri alam. Kişi bit kalyaskı bilen var, kart var, karşıklar, balalar, alar nişe üte. Bik uңайсыз жерге. Коляскалар белән балалар үтә алмыйлар. Менә карап торыгыз, каян юл бар, каян ничекмей. Плохо, даже вот я, не молодой еще, но на велосипеде ездишь, трясет очень сильно трясет, очень неудобно. Хәзерге вакытта Яршаллы проспектында капиталь циклендерү бара. Шәһәрдәшләр аның кысаларында тротуарны да карарлар дип өметләнгәннәр. Башкарма комитетта әйтүләренчә, бу эшләр имин һәм куркынычсыз юллар программасына керми, а проспектлар әлеге программа буенча циклендерелә. Финанслар чыганагы табылганнан соң җәяүле юлын ремонтларга ышандыралар. Әлегә исә Роман Васильевка һәм башка шәһәрдәшләребезгә бу эшнең озакка сузмый башкарылачагына өметләнергә кала. Ләйсенханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Чаллыда өстәмә юллар барлыкка киләчәк. Бер юл Орлов Буҗрасы янында, икенчесе Иске Сарман урамы белән беренче автомобиль юлы чатында булачак. Бу М7 федераль трассасының транспорт хәрәкәте аеруча зур булган участокларында машиналарны киметергә булашачак. Шәһәр мэры Наил Мәһдиев билгеләп үткәнчә, бу юлларны 30 ел элек үк төзү планлаштырылган булган. Автомобильләр саны елдан ел артуны исәпкә алганда, хәзер проблема тагын да кескенрәк тора. Хәзер бу юлларның проектларын ясау өстендә эш бара. Антка һәм һөнәри бурычларына тугрылык тикшерүчеләрне нәкъ менә шул сыйфатлар берләштерә. 25 июльдә Россиядә тикшерү органнарында эшләүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Әлеге тармакта хезмәт куючылар авыр җинаять эшләрен тикшерә. Моңа үтерүләр, көчләүләр, коррупциягә кагылышлы хокук бузулар керә. Ел дәвамында Чаллы тикшерү бүлегендә эшләүчеләр 250 җинаять эшен ачыклаган. Тикшерү бүлегендә 22 яшьтән алып 42 яшькә кадәрге кешеләр хезмәт куя. Коллективның яртысы хатын-кызлар. Чаллы шәһәре буенча тикшерү бүлегендә 20 сотрудник безнең эш башкара. Тикшерү бүлегендә югары категория җинаять эшләре тикшерелә, көчләүләр һәм кешеләрнең хокукларына каршы җинаять эшләре тикшерелә. Өченче шәһәр мунчасында капиталь төзекләндерү башланды. 35 ел эшләү дәверендә бу беренче тапкыр. Ремонт эшләреннән соң шәһәрдәшләрне нинди үзгәрешләр көтә? Лилия Гатина сюжеты.
3 номерлы шәһәр мунчасы 1984 елдан ук бирле эшли. Шул вакыттан биредә бер тапкыр да капиталь ремонт ясалмаган. Җитәкчесе Рәис Фәрдиев сүзләренә караганда, күп кенә биналар яңартуга мохтаҗ, төзекләндерүне үз көчләре белән башкаралар. Кеше өчен тырышабыз, чтобы булсын, кешегә приятно килеп, ял итеп, чтобы булган җирләреннән арынып, чиста арынып, бөтен нерва трубкаларын калдырып, мунчага, чтобы алар сып-свежий булып, мунчадан киткәннәрен без шуны күреп шатланабыз. Быел мунчада хатын-кызлар һәм ир-атлар киене чишене бүлмәләрен яңартканнар, яңа пластик тәрәзәләр, эскәмияләр урнаштырганнар, кафель салганнар, чиратта түбә ремонты, яңгыр вакытында аннан су үтә. Менә шушы быел менә хәзер эшләнгән бөтен әйберне саклар өчен крышаны ремонтларга кирәк, анда 2000 квадратный метр весь крышаны алмаштырырга кирәк, потому что недән үткән аны бөтен периметрдан су ага башлады. Шәһәр мунчасында ремонт август ахырында тамамланырга тиеш. Лилия Гайцина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яхшы хезмәт хакы түләнә торган эшкә урнашу өчен диплом булу мәҗбүриме? Күпчелек корреспондентлар уңышлы карьера булдыру өчен югары белем кирәклегенә шикләнә. Россиялеләрнең күпчелеге 70% сораштыруда шундый фикерен белдергән. Аны бөтен Россия җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге үткәргән. Респондентларның 65% исә дипломның булмавы аз хезмәт хакы түләнә һәм дәрәҗәсе түбән булган эшкә урнашу өчен сәбәп түгел ди. Россиялеләр фикеренчә югары белем алу елдан-ел кыенлаша. Шул ук вакытта сораштыручыларның 18% диплом алырга кирәк, чөнки шулай кабул ителгән дип исәпли. 58% югары белем уңышлы карьера булдыру һәм алга куйган максатларга ирешү өчен яхшы мөмкинлек ди. Чаллы мөселманнарының беренче төркеме хаҗга китте. Быел Чаллыдан Сәгуд Гарәбстанына барлыгы 100-гә якын кеше барачак. Безнең республикага 1800 урын бирелгән. Татарстан хаҗиларын югары әзерлекле 40 имам җитәкли. Алар белән 20 табиб бара. Беренче хаҗиларны туганнары, имамнар, мөхтәсибәт вәкилләре озатты. Мәликәс Ар-Ягы мәчете янына Рима Солтанова барды. Зур юлга чыгар алдыннан кичке намаз һәм имам мөхтәсиб Әлфәс хәзрәтнең кыска вәгазы. Хаҗ сәяхәте җиңелләрдән түгел. Алда 5000 километрдан артык юл, 40 градуслы кызулык хаҗ гамәлләре. Әмма хаҗилар бу сынауларга әзер. Беренче мәртәбә барам, әлхәмдүлилләh, ниятләдем. Аллаһның рәхмәте белән насыйп булсын барып гамәлләребезне кылып кайтырга. Тырышып ихластан барабыз, менә мөселман кардәшләребез белән кыш буе дәресләр алдык бит инде. Инсаф хәзрәт безгә җентекләп өйрәтте, шушы алган дәресләр белән дөрес итеп гамәлебезне кылып кайтырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Хаҗ сәфәре бер айга якын дәвам итәчәк. 12 августта Корбан бәйрәмен хаҗилар Мөхәммәд пәйгамбәр туган изге җирләрдә бәйрәм итәргә тиеш. Төркемне Мәликәс Ар-Ягы мәчетенең яшь имамы Инсаф хәзрәт җитәкли. Мөхәммәд пәйгамбәр туган җирләрдә ул инде 3 тапкыр булган. Кыш буе хаҗ дәресләре алып барды. Юлга чыгышларның иң өлкәне 72, иң яшенә 17 яшь. Төрле яшьтәгеләр, әмма дә ләкин барсында бер ният, барсында бер уй һәм фикер бәйли. Ул да булса изге җирләргә барып, үзләребез өчен, туганнарыбыз өчен, бөтен җөмһүриятебез өчен, халкыбыз өчен, бөтен дәүләтебез өчен изге игелек дугада булырга иншалла. Хаҗилар ерак сәфәргә әзер. Чемоданнарда кием салым, юлга ризык. Кул сумкасына һәркемнең исем фамилиясе, кайсы илдән икәнлеге язылган. Бу сумкада иң кирәкле әйберем беренче Коръән Кәрим китабы, дугалыкларым бар. Ян дару вакытта хатын-кызларның кирәк әйберләре. Хәзер хаҗилар Казанга юл тота. Казаннан самолетларда Стамбулга, Стамбулдан Дубайга чыгарга тиешләр. Дубайдан аларны автобусларда 30 сәгатьлек юл көтә. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? Пеплас! В магазинах «Пеплас» всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц. 5 девяток единица. Комфортабельные поездки в Казань. Забираем с ближайшей остановки. Каждая 10-я поездка бесплатная. Единый многоканальный телефон. 5 девяток единица. Довезем вас до столицы.